Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Республикада янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Бу вакытта нәрсә эшләргә ярамый һәм хукук бузучыларга нәрсә яный. Үзенчәлекле һәм эксклюзив экспонатлары булган 10ннан артык платформа яршылыга җиңү паровозы күчмә музейга килде. Кагыйдәләрне санга сукмау кайгылы нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. 25 апрельдән республикада янгынга каршы махсус режим гамәлдә. Бу вакытта тыюларның билгеле бер исемлеге бар. Мәсәлән, ачык утта янмый торган савытларда ризык әзерләргә, коры сары яки көнкүреш чүп-чарларны яндырырга ярамый. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре кагыйдәләр турында искә төшерәләр һәм белешмәлекләр тапшыралар. Алар белән бергә рейдка безнең төшерү төркеме дә чыкты. У нас с 25 числа по 11 мая включительно действует особый противопожарный режим. Петр Таракановны янгынга каршы махсус режим гамәлдә булу турында кисәтәләр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бу вакытта корыган яки чүп-чарны хәтта мишкәләрдә дә яндырмаска киңәш итә. Ират сүзләренчә, менә 54 ел инде ул бакчачылык белән шөгыльләнә һәм һәр вакыт барлык киңәшләрне үти. Зыйып куям, менә бу сәбитне үрмәле ниләр. Ана яндырам соңына көз көне. Шундай хәл. Бакчачылар ышандырганча, янгынга каршы махсус режим вакытында берни дә яндырырга җыенмыйлар. Чүп-чарны я җыеп чүплеккә чыгарачаклар, я барысында утилләштерергә рөхсәт итүләрен көтеп торачаклар. То, что сжигать мы ничего не будем. Я буду вывозить на свалку все лишнее. Сейчас кусты выкорчевали, кусты тоже надо вывозить все. А возить у меня бочка есть, но я только по хорошей погоде. Иногда бывало. Шуңа да карамасан, бакчачыларга янгын куркынычсызлыгын кагыйдәләрен үтәү турында искә төшерделәр, белешмәлекләр тапшырдылар. Режимның гамәлдә булу вакыты һәм хукук бузуның штраф белән җәзалануы турында сөйләделәр. В период действия особого противопожарного режима запрещено сжигать мусор, траву, бытовые отходы, приготовление пищи на открытом огне, запуск пиротехнических изделий 1-3 класса опасности и применение изделий, принцип подъема которых основан на нагревании воздуха внутри этой конструкции с применением открытого огня. Рейдлар көн сайын булачак. Алар барлык бакчачылык ширкәтләрендә, шулай ук кешеләрнең масса күләм ял итү урыннарында, паркларда һәм яр буйларында узачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Чолыда көчле җил агачларына удардан металл конструкцияләр җимерелде, автомобильләр һәм башка бик күп нәрсәләр зыян күрде. 53-нче комплекста җил бина түбәсендәге профнастилны алган. Начар һава торышы нәтиҗәләрен шул көне бетергә туры килде. Толырак хәбәрчебез материалында. Төшерү төркеме килгәч тә җил котыруын дәвам итте. Административ бина түбәсеннән көчле җил профнастилның бер юлы 5 битен алып киткән. Чаллар бәхеткә каршы бу вакытта җәяүлеләр булмавына шатлана. Мы в этом доме живем, сын говорит, мама говорит, там крышу сорвала. И это посмотрели. Еще удивительно такой этот ураган. По всей видимости, ветер поднял крышу. Сейчас смотрите, мы стоим еле-еле с вами. Поэтому опасно, естественно, опасно. Летают всякие предметы. У меня тут дети ходят, играют. Должны получше смотреть за своим имуществом. Начар һава торышы нәтиҗәләрен шул көнне бетерә башладылар. Түбәнең профнастил булмаган өлешенә вакытлыча пленка каплаганнар. Бу явым төшемнән саклану өчен кирәк. Арендаторларның берсе сөйләгәнчә, төзелеш материалларына заказ бирелгән. Аны китерү белән үк зыян күргән участокны төзекләндерү эшләре башланачак. Көчле җил нәтиҗәләрен автокаланың башка өлешләрендә дә бетергә туры килде. Мәсәлән, Яңа шәһәрнең 4-нче комплексында агач ауган. Хатын-кыз могҗиза белән генә читкә китеп калган. 17-нче микрорайонда сәүдә үзәге янындагы машинага да агач ауган. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Үзенчәлекле һәм эксклюзив экспонатлары булган 10ннан артык платформа Бөек Ватан сугышында җиңүнең 81 еллыгын бәйрәм итү кысаларында ярышчылыга җиңү паровозы күчмә музейга килде. Оештыручы реконструкторлар бу юлы нәрсәләр белән гаҗәпләндергәнен алдагы минутларда сөйләрбез.
Бу ретропаровозның юбилейлы 5-нче тура, аның составына сугыш чоры эксклюзив техникасы белән 11 платформа, шулай ук үлемсез полк пассажир вагоннары кергән. Это 1938 года М1, М-ка, знаменитая командирская машина. Вот. Она на ходу тоже. И называлась она М-кой, потому что Молотов первый на заводе имени Молотова в городе Горьком производилась. Быел беренче тапкыр тәкъдим ителгән уникаль экспонатлар арасында Т-70 танкы, 1939 елгы гаубица, 43 еллык миномет, зенит җайланмасы һәм Прага трофей чех танка. Это полное погружение в ту эпоху столетней давности. И, конечно, чувствуется очень большой позитивный настрой самих людей, которые нас встречают. Очень сильно заряжает. Тимир юл вокзалында бәйрәм рухы хөкем сүрә иде. Шулы халкы һәм шәһәр кунаклары тәгәрмәчле үзенчәлекле күчмә музейны карарга килделәр. Пришли, все равно мы помним о наших предках, которые воевали, защищали нас. Все очень нравится, спасибо. Хорошо, что устраивают такие мероприятия, чтобы даже дети помнили про своих прадедушек, прабабушек. Очень интересное мероприятие, очень много экспонатов, которые были еще в те годы, воевали. Вот, много чего узнал, рассказали тоже мне люди. Вот, и быт, и оружие, и все вот эти танки и прочее, прочее. Нам очень понравилось, очень интересно, и даже удалось сыну попасть в вагон. Барлык теләүчеләрне чын солдат путкасы һәм кайнар чәй белән сыйладылар. Полевая кухня 41 года выпуска. Впервые я ее затопил, и впервые я лично сам за все эти годы приготовил кашу в полевой кухне 41 года. На самом деле страха было больше. Приготовилась она намного быстрее, чем в современной кухне. И ароматней получилось. Җиңү паровозы юлын дәвам итте. Поезд Россиянең 7 субъектлары территориясын узачак, 22 шәһәрдә тукталачак, 5 майда Самарага кайтып җитәчәк. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Мәхәббәт һәм җиңүгә ышаныч белән шәһәрдән СВО зонасына чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Бу инде КАМАЗ шефлыкка алган хәрби частьлар өчен 26-нчы тапкыр ярдәм җибәрү. Аның гомуми күләме 130 тоннадан артык тәшкил итте. Бу юлы хәрбиләр өчен нәрсәләр җибәрделәр? Алга таба сөйләрбез. Автогигант СВОның беренче көннәреннән үк хәрби хезмәткәрләргә, хәрби частьларга һәм Россиянең яңа субъектларына ярдәм итүдә актив катнаша. 2022 елдан бирле бу 1 миллиард 400 миллион сумга 26-нчы тапкыр ярдәм җибәрү. КАМАЗы, автомобили Рено, МТЛБ. Много родственники и просто друзья, наши сотрудники собрали посылок для наших полков. Вот я уверен, что ребята оценивают это очень достойно, всем там благодарны. И хочу заверить, что мы будем продолжать эту помощь и дальше до победы. Гуманитар ярдәм хәрби частьларның һәм сугышчыларның теләкләрен исәпкә алып җыелган. Шулай хәрбиләр өчен чәкчә һәм казылык милли ризыклар әзерләгәннәр. Озату вакытында билгеле булганча, битараф булмаган шоулардан җыелган йөкне сугышчыларга Россия Дәүләт Думасы депутаты Эльфия Кагугина тапшырачак. Победа будет за нами, и она будет на всех фронтах. Спасибо вам большое за ваши добрые сердца. Обязательно на следующей неделе, через несколько дней, передам от каждого из вас большие приветы и слова благодарности и пожелания беречь себя нашим братьям. Мы, как можем, поддерживаем наших бойцов, которые сегодня защищают нас, защищают нашу страну, нашу Родину. И с начала специальной военной операции из города было отправлено 53 гуманитарных конвоя. Практически ежемесячно шефская помощь уходит в зону специальной военной операции и в наши подшефные города Лисичанск и Рубежное. Ярдәмне озатуда кыска вакытлы ялда булган хәрби хезмәткәр дә катнашты. Ул автогигант хезмәткәре. Я хочу вам выразить огромную благодарность за ту поддержку, которую вы оказываете. Мы не забудем это никогда. И это все ощущается. Я его довожу в зону специальной военной операции. И весь этот груз переходит к вашим близким, которые служат вместе со мной. Вот. Еще раз большое вам спасибо. Битараф булмаган шоулар алга табада безнең сугышчыларга ярдәм итәчәк.
Лилия Гатина, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Новосибирский питомник предлагает смородину черную высокой урожайности с крупной сладкой и душистой ягодой. Голубику садовую с ягодой крупной, как черешня. Урожайность до 25 килограмм. С 27 апреля по 1 мая. Торговый центр «Арзан». Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.